Үгет сатуны яратмыйм, ләкин килә сатасы. Язмышыңны уйлап ничек үгет сатмый ятасың? Кунакчыл һәм юмарт татар, тузгып, туздырып йөрмә. Дуслар жайын жайлый, ыштансыз кала күрмә. Тотнаклыкта да чама бел, саран дип телгә кермә. Ләкин эш биек нәрсәне үлсәң үл, ләкин бирмә. Бүгенгеңне, иртәгәңне, үткәннәрең мирасын бирмә. Хатта пәйгамбәрләр яны сорасын. Ләкин сорамасалар да телиме, бир балаңа, оныгыңа изге туган телеңне, татарча сөйләп аш пешер һәм ипи кис телемләп. Кухня теле кадерлерәк парламентлар теленнән. Бабаңның татар булуы синең казаныш түгел. Оныкларның татар булып яшәве кирәк бүген. Ничек татар булыргамы? Түбәтәй киеп кенә татар булып булмый. Әпипә биеп кенә эшчән һәм булдыклы татар. Килеп җитте сәгате. Тешеңне кысып булса да үзгәрт. Кайбер гадәтең милләттәшеңнән көнләшмә. Көнләш башка халыктан. Төпченеп бел, ни өчен ул алга киткән, калыккан. Ышанма бөтен нәрсәдә барып чыгар уңай дип, сакланганны саклармын дип әйткән бит никтер Ходай. Ярдәмчел бул һәр кешегә, торма милләтен сорап, күпләр синнән дә шуны ук сорарга гына тора. Сорасалар әйт, оялма, беркемнән дә курыкма. Безне ярып карадылар бик күп тапкыр кырыкка. Кыскасы татар, яши бел, заман күзенә карап, кичәгеңне, бүгенгеңне, иртәгәшеңне ярат.